ул ята иде дә идәнгә, шунда идән белән ишек арасында шундый ара кала иде инде, шул арага борынын тыга иде дә, әнием дип, мин дәфтәрләрне тикшерәм, чыга алмыйм. Шуңа күрә минем бөтен уңышларым, Альбинаның уңышлары ул дәүләтнең хезмәте. Шуңа күрә менә мин аптырыйм, минем вакытым калган Альбинага. Альбина хәзер әйтә, минем вакытым җитми. Әни, ничек тапкансың син вакыт безгә ди. Моның өчен син үзеңнең балага биргән тәрбияңә дә ышанырга тиеш. Чөнки син аңларга тиеш, мин моңа дөрес итеп салдым, һәм бу бала үзен шулай дөрес тотарга тиеш, мин аңа ышанам дияргә тиеш. Шулай. Кичкенәдән кирәк ул, менә сөйләшергә кирәк, күп сөйләшергә кирәк, тыңларга кирәк, ишетергә кирәк. Безнең бит әниләр арып кайталар. Бала нәрсәдер сөйли башлый, башымны катырма әле, бар, телевизор кара, менә сиңа телефон. Акчасыз, бушлай тренажер. Мә, сез шуны аңламыйсыз. Жүгереп барып алырга кирәк, балага татар телен бирергә кирәк. Аннан соң бит ул үскәч сездән сорый, ничек сез мине ана теленнән мәрхүм иттегез. Балага кирәк үзенең әнисе. Менә ул бүген эшкә бүленми, 4кә эшкә бүленми, ул минеке генә. Кадерле дуслар, Кем баласы димәгез проектында бу юлы үтә дә җаваплы кунак. Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутатының әнисе белән очрашабыз бүген. Альбина Насырова чыннан да уңыш мөхитендә тәрбияләнгән бала. Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Бала Сити полилингваль балалар бакчасы шелтәре һәм Кембридж мәктәбе генераль директоры, Бердәм Россия фракциясе әгъзасы, хатын-кыз депутатларның мәрхәмәт иҗтимагый оешмасы вәкиле, 3 бала әнисе. Әле бу исемлектә тулы түгел. Инде кунагыбыз белән таныштырыйм. Педагогика фәннәре докторы, профессор, галимә Резида ханым Мөхәммәтшина. Исәнмесез? Исәнмесез. Резида ханым, без инде бүген сездән практик киңәшләр дә көтәбез. Дәүләт Советы депутаты дәрәҗәсенә ирешкән баланы үстерү өчен нинди тәрбия чаралары кулланырга кирәк? Үзеңә нинди булырга кирәк? Шулай да традиция буенча, проектның традициясе буенча сезнең гаиләдән башлыйбыз. Үзегез белән таныштырып китегез әле. Без Казанда туып үстек, Альбина да Казанда туды. Әмма ләкин тамырлары минем әтием Арча якларыннан, әнием Бик таудан. Альбина кичкенәдән авылларга кайтып үсте, шуңа күрә ул бик ярата татар телен, татар мөхитен, татар җырларын, татар фольклорын. Аңа менә бик зур рәхмәт безнең туганнарга, безнең аның дәванисенә, дәватисенә. Без яшәдек Северный поселок, Төньяк бистәсендә. Альбина укыды бик яракта, ул укыды Шахабуддин Марҗани татар гимназиясына. Ул вакытта Альбинаны 1нче класска бирергә вакыт җиткәч, без ирем белән Альбинаның әтисе белән бирәсебез килгән иде инглиз мәктәбендә. Ул бит инде 90нчы еллар, ничектер чит телен бирәсе килә балага. Әмма ләкин минем әнием бик милли җанлы кеше иде. Үзенең образованиесе буенча ул экономист, финансово-экономический институтны бетергән иде Казанныкын. Ул әйтте, кызым, син үз вазифаңны рус мәдәнияте алдында үтәдең, балаларың өчен, оныкларың өчен татар мәдәниятен, татар телен уйларга кирәк дип, Альбинаны кишләп татар гимназиясына бирдертте. Альбинаның энесе бар, аларның аермалары 7 яшь, Булат исемле энесе. Ул Булатны бик карашты. Кайсы вакытта туя иде Булатны карап, безгә әйтә иде. Булатның кем соң әтиәнисе? Үзегез карагыз әле балагызны дип. Резида ханым, һәм сез үзегез турында да сөйләгез әле. Сез белемегез буенча укытучыдан башлаган кеше. Әйе. Мин бетердем Казан дәүләт педагогия институтын. Минем диплом буенча мин рус теле һәм рус әдәбияты укытучысы. Мин кичкенәдән хыялландым рус теле һәм рус әдәбияты укытучы булырга. Минем бик көчле укытучым бар иде Римма Михайловна мәктәптә. Минем шуның шикелле укытасым килде. Шуңа күрә
педагогия институтына кердем, кызыл диплом белән аны бетердем. Аннары кияүгә чыктым, Альбина туды. Әмма безнең ул вакытта совет заманында нишләптер стаж кирәк иде бөтен кешегә, стаж дип хыяллана идек. И шул вакытта әнием белән әтием әйттеләр: кызым, син эшкә чык. Әтием минем чыкты эштән бала карарга, аныгын карарга. Мин эшли башладым Казан педагогия коллеятында, Побежимов урамында, соцгород. Миңа бирделәр класс җитәкчесе, миңа бирделәр группа 31 бала. Алар 8-нче класстан соң кергәннәр иде, башлангыч мәктәп өчен укытучы булырга. И мин шулар белән эшли башладым. Зур нагрузка, дәфтәрләр. Сез беләсез инде, рус теле һәм рус әдәбиятының укытучысының диктант тикшерергә кирәк. Әле диктант кына ярый, әле инша. Пушкин әсәрләре буенча, Достоевский, Толстой, ул иншалар бер генә битлек түгел, ике битлек кенә түгел. Үзегез беләсез, алар шундый объемлы. Эштән кайта, бала бит инде сагынып тора әнине, аңар яшь ярым Альбинага. Мин аның белән уйный алмыйм, миңа дәфтәрләр тикшерергә кирәк, яңа дәресләргә әзерләнергә кирәк, мин бит әле яшь укытучы. Шуңа күрә без үзебез белән яшәгәч, безнең шундый бер кичкенә бүлмә бар иде. И Альбинага гел әйтәләр иде, ул бүлмәдә эт яши дип, бик усал эт яши дип, анда керергә ярамый дип. Мин шыпырт кына кайтам эштән, баланы уйнатып торалар, мин шул бүлмәгә керәм, киемнәремне шунда калдырам, шунда миңа ашарга китерәләр. И мин шунда тикшерәм дәфтәрләрне, дәресләргә әзерләнәм. Мин беләм, бала янына чыксам, мин кире ул бүлмәгә керә алмыйм. Йоклатканчы. Баланың күңеле сизә. Ничектер менә сизә, шунда әни бар икәнен. Ул ята иде дә идәнгә, шунда идән белән ишек арасында шундый ара кала иде инде, шул арага бурнын тыга иде дә, әнием дип. Мин дәфтәрләрне тикшерәм. Чыга алмыйм. Эш параллель, эш группа 25-әр, уйлап карагыз, күпме? 75 дәфтәр, 75 инша, барысына да тикшереп чыгарга кирәк, икенче дәрестә анализ бирергә кирәк. Кемнең 4, кемнең 5, нигә шулай? Но мин бик яраттым үз эшемне. Аннары соң инде әнием карады да минем эшләгәнемне: син кеше шикелле эшли алмыйсың икән, кызым, ди. Бирелеп эшлим. Менә иртә белән торам, шатланам. Үз балаларымны күрәм бит мин. Үз укыткан балаларымны күрәм. Менә әйтәләр бит, бар мәхәббәт ир белән хатын арасында, ана белән бала арасында. Менә мәхәббәт укытучы белән укучылар арасында ул бик сирәк. Ул бөтен кешегә тәтем янды бәхет. Менә миңа шундый бәхетте татыды. Без әле дә ул укучыларым белән, мен ул беренче укытучыларым белән аралашабыз, дус. Алар инде хәзер ханымлар, зур кешеләр булдылар. Безнең арабызда күп булмады бит. 9 яшь укытучыларым белән мин бит бетергәч үк килдем педагогия коллеятына укытырга. Яннар соң әнием әйтте: син гаиләңне югалтасың, балам, диде. Ирем минем гел әйтә иде, минем шундый письменный стәл иде, анда шундый пыяла астында фотолар. Ул миңа әйтә: менә кара, кая монда безнең фото? Гел минем укучыларым. Шуңа күрә әни әйтте: мондан китәргә кирәк, гаиләне югалтасың дип. И шул вакытта мине институтка чакырдылар, университетка. Мин укыта башладым, аннан соң миңа аспирантурага чакырдылар, мин кандидат диссертациясын якладым. Аннан соң инде докторантура, докторская диссертация. Әмма ләкин миңа һаман җитмәде. Менә шул аралашу укытучы һәм укучы. Мәктәптә алар ничектер бик якын бер-берсенә. Университетта анда дистанция. Анда алай аралашып булмый. Анда бик күңелле эшләргә, миңа университетта укытырга бик мин яратып эшлим. Әмма ләкин мин үземне сизәм, мин мәктәп укытучысы булып туганмындыр. Миңа менә шушы бик якын мөнәсәбәтләр кирәк, аралашу кирәк.
Артист балаларын әйтәләр бит, сәхнә артында үсә, сәхнәдә үсә дип. Укытучы балалары ничек үсә? Альбина сезнең белән эшкә йөридеме? Альбинаны мин үзем белән йөрттем. Әле иң беренче мәртәбә килгәндә аңа 3 яшь иде. Әле дә минем укучыларым хәтерли. Мин аңа шундый сандаликлар кирткән идем. Сандаликларга басканда пи дип кычкыра теге сандаликлар. Алар әле дә әйтәләр, Резида Фаиловна, без хәтерлибез Альбинаның шундый кичкенә вакытын дип. Аннан соң университетта укытканда уже Альбина минем белән бик еш йөрде. Музейный практика бар иде минем студентлар белән. Төрле музейларга җырта идем мин филологларны, студентларны. Муса Җәлил, Тукай, Братинский, Горький. И ул минем белән берничә түгәрәк шушы музейлар белән йөреп чыкты. Хәтта инде олы классларда ул үзе дә экскурсия алып бара иде ул музейлар буенча. Аннан соң без минем бит студентлар белән шундый воспитательный эштә бар бит инде, тәрбияләү эшләре. Студенческая весна, фестиваль первокурсника, җырлыйбыз, бийбез. И шушы фестивальләргә мин гел Альбинаны үзем белән ала идем. Ул бөтен студентларны исемен, фамилиясын, кем каян килгән, кем ничек укый, барысын да белә иде. Бик ярата иде студент тормышын. Җәй көне без җылыта идек Яльчик күлендә. Безнең педагогический университетның анда база отдыхы бар иде. И берничә смена ул шунда студентлар белән бергә ял итеп, комический футбол уйнап, җырлап, шигырьләр сөйләп, биеп, студент тормышы ул бит гөрләп тора. Шуңа күрә Һәм Альбина да шунда. Альбина да кичкенәдән үсте, аны әле дә хәтерлиләр. Шуңа күрә шундый менә кайнады ул. Шундый тәрбия. Әни генә түгел, әбисенең дә шулай. Укытучы димәсәң, остаз дип тә әйтергә була. Тормыш буенча остазы булуы менә балага тәэсир итми калмагандыр. Альбина өчен бу тагын бер өстенлек булдымы, әллә инде аңа карата таләпләрне генә арттырдымы? Бу сорау шундый бер генә җавап белән әйтергә булмый. Таләпләр дә арттыргандыр инде. Ул бит гел үзенең тормышын чагыштыра иде. Дәванисе тормышы белән, әнисе тормышы белән. Мин уйлыйм, менә ничек агачның тамырлары ничек нык, шул хәтле аның чәчәкләре дә күбрәк була, җимешләре дә күп була. Менә бу Дәванинең әнисенең тормышы, эшләре, ул шул тамырлар шикелле, ул аңар бик күп бирде. Менә бүгенге Альбинаның уңышлары ул шул тамырлардан. Альбина үзен бабай кызы дип татый бит әле. Димәк, ул бабасы белән дә бик җылы мөнәсәбәттә булган, бабай тәрбиясе дә күреп үскән. Әйе, Дәватисе кызы дип җырттылар аны. Мин Альбинага яшь ярым булганда эшкә чыктым, стаж эшләргә. Хәзер мин аны аңлыйм инде, шул хәтле җүләрлек булган ул. Кирәкми иде ул стажны эшләргә, бала белән утырырга кирәк иде. Әти чыкты бала карарга. Әти аны шул хәтле кызык үстерде. Безнең әти искиткеч кеше иде. Бик бала җанлы кеше иде. Аннан соң татар ирләре арасында андый ирләр бик сирәк. Ул бик ярата иде гелләр үстерә иде. Безнең ишек алды тулы иде чәчәк, барысында әти үстерә иде. Тәрәзә төбендә аның яраткан кызыл, ак, алсу яраннар. Альбина да шул хәтле яран ярата безнең хәзер Дәватисе шикелле. Җимешләр үстерә иде. Минем әнием күбрәк тормыш ишенә бик кермәде. Ул гел китап белән эше шундый авыр иде аның инде, все-таки баш белән эшли торган эш. Кайсы вакытта менә җиләктәр җыеп керә иде әти. Әни карый иде, "Аба Фаил безнең кызыл карлыгын үсәмени бакчада" дип. Аннан соң әти бик матур гел кайната иде, варенье, компот ясый иде, кыяр тызлый иде, помидор тызлый иде. Бер кайчан да әнинең ул эшне күргәне, эшләгәне булмады. Альбина хәтта менә телевидениедә эшләгәндә кичкенә кыз булганда килә иде вареньянан сырыйлар. Әниең кайнаттымы? Дәвани юк, Дәвати. Аннан соң ап киләч пешмак. Кем пешерде? Дәвани мәтиме? Юк, Дәвати. Әти безнең бик ярата иде пешерергә. Зур бәлеш пешерә иде, эш пешмак. Мин аңар гел әйтә идем, әти, син дөрес сайламадың, үз юлыңны сиңа
Ахмедзянов шикелле повар булырга кирәк иде. Ул сайлады инженерияны, ул 16-нчы заводта эшләде, самолетлар ясады, бригадир булып эшләде. Но бик ярата иде менә үзе пешерергә. И ул Альбинаны өйрәтте камыр куярга, пешерергә, тегергә, бәйләргә. Безнең әни бәйли тегә белми иде. Машинаны, теге машинасын әти үзенә алды. Беренче күзәнәкләрне бәйли торган. Ул өйрәтте. Ул менә Альбинага дәватисеннән керде. Аннан соң милли тәрбия, ничек булырга тиеш татар кызлары. Хәтта мин кайсы вакытта әтигә ничектер тәнкыйтьли идем әтине. Әти, мин шул хәтле инде ярамый инде баланы үстерергә. Татар кызлары тыйнак булырга тиеш, татар кызларының итәкләре озын булырга тиеш, күзне буярга ярамый, кашны буярга ярамый, тырнакны буярга ярамый. Начар кызлар гына буйлар, бик начар кызлар гына. Хәтта шундый бер шундый комический случай да булды безнең. Альбинага 4 яшь, бик кичкенә әле, бәлки 3 яшьтер дә. Без остановкада автобус көтеп торабыз. Бер заман остановкада бер туташ килеп басты. Аның шул хәтле күп итеп буялган күзләре, шул хәтле кып-кызыл помадасы. Альбина карады да, аннан соң кычкырып бөтен остановкада: "Әни, кара әле! Әнә бит проститутка." Мин аны аңладым, кем сүзе икәнен. Бу дәвәти сүзе. Татар кызлары алай бит бизәнергә тиеш түгел, начар кызлар гына бизәнә. И начар күзләр кызларның сүзен әйткән инде. Шул хәтле әти мәрхүм, бүген әтинең туган көне. Әти исән булса, аңар 87 яшь тулыр иде. Аның рухлары шат булсын, урыннары җәннәттә булсын. Бик балаҗанлы иде кеше, искиткеч. Мин әйтәм бит, аннан соң әнием бик иртә үлеп китте, 56 яшендә. Әтине димләделәр, бик күп хатыннар, ул шул хәтле матур ир кеше иде, тартмый иде. Аракы да эчми иде, шул хәтле чибәр кеше, җырлый иде матур итеп. Бик күп хатын кызлар аны димләделәр. Хәтта мин бер врач безне чакыра Булат белән. Гел теге манту начар как будто безнең чыга. Барабыз да барабыз. Мин әйтәм, нәрсә булды соң бу? Гел башта әти бара, аннан соң бу әйтә, сине чакыра кызым ди бу врач ди. Килдем, мин сезнең белән дөресен әйтәм хәзер ди, турысын әйтәм ди, әтиегез бик кеше ди, безнең бәхеткә каршы килмәгез ди. Мин әйтәм, мин шат кына әтинең бәхетенә. Әтидән сорыйм, әйтәм, әти сиңа ошыймы соң ул табиб? Ошаса, мин әйтәм, бергә булыгыз. Шул вакытта ул беләсезме нинди сүзләрне әйтте. Эй, кызым, мин бит аңар иләнсәм, үз балаларымның күңелен күрә алмыйм. Алар буш өйгә кайтачаклар, салкын ашка кайтачаклар, салкын чәйнеккә кайтачаклар. Мин башка хатынның күңелен күргәнче үз балаларымның күңелен күрәм диде. Менә ахыры көннәргә хәтле безнең белән яшәде. Шуңа күрә минем бөтен уңышларым, Альбинаның уңышлары ул дәватиның хезмәте. Субханалла. Андый ирләр бик сирәк. Хәтта безнең телевидение аның турында программа да ясады. Вот Наиля Сабитова, Рамиля Сахабуддинова, алар килеп төшерделәр, ничек безнең әти зур бәлеш ясый. Менә аны искә алуыбыз алайса рухына дуга булып ирешсен инде. Алайса Фаил абый Альбинаның бәхетенә эштән киткән инде ул вакытта. Шуңа күрә аны менә турысынча әйтергә була, Альбина ул дәвати кызы, аны дәватисе тәрбияләде. Һәм үзе ничә яшьтә китеп барды? Альбина ул вакытта ничә яшьтә иде? Альбина инде кияүдә иде, 73 яшендә. Әни 56-да, әти 73-тә. Менә бөтен кичен безгә бирде инде. Димәк, инде күпмедер дәрәҗәдә Альбинаның уңышларын күреп, гаиләле икәнен күреп, кияүгә бирде, аннан соң аның онык-чыгын күрде, Аязның туганын, беренче баласын менә күрде. Инде әзим белән Сараны күрмәде инде. Ну, теге дөньядан бер күреп шатланып ята инде ул. Менә хәзер Альбина белән сөйләшәбез. Альбина әйтә, әни, син ничек вакыт таптың ди. Минем эшем шул хәтле күп иде, әмма мин балаларга вакыт таба идем. Альбинаны без йөрттек кичкенәдән эстетика мәктәбенә. Ул бит садикка йөрисе килмәде. Дәватисе аны беренче көнне садикка алып барды.
шул ук көнне бөтен күлмәкләрен, сандаликларын алып, мин бүтән монда килмим диде ул. Ул кичкенәдән шәхес иде. Ул менә теге монда бас, монда бар, налево, направо, ул аны тыңламады. Шуңа күрә аңар садик ошамады. Шуңа күрә без аны эстетика мәктәбенә йөрттек, анда инглиз теле, бию, җырлау, рәсем ясау. Аннан соң бассейнга мин аңар вакыт таба идем. Бассейнга йөрттек. Аннан соң мин үзем бик яратам театр, әнидән килгән мәхәббәт. Без бик күп театрда йөрибез, рус театрына, татар театрына. Кичкенәдән Альбинаны гашык иттердем мин балетка. Беренче мәртәбә без балетка барганда аңар 3 яшь иде. Безнең инде Муса Джалил балет һәм опера театрына бардык. Жизель, әле беренче балетның исемен хәтерлим. Ул әле шул хәтле кичкенә бала. Балалар шул хәтле күп утырмыйлар. 15-20 минут максимум. Ул 2 отделениендә карап чыкты. Мин аны кичкә алып чыктым театрдан. И шулай итеп без бөтен репертуарны карап чыктык аның белән. Шүрәлене берничә мәртәбә, Жизельне, Спящая красавицаны. Ул балет тормышы турында бөтен нәрсәне белә иде. Һәрбер балет артистының исемен белә иде, аның язмышын белә иде. Аның шул хәтле зур папка бар иде, шул папкага ул газетта чыга бит мәгълүматлар. Балет турында, премьералар турында шуны кисеп җыя иде. Аннан соң мин аптырый башладым. Балеттан кайткан көнне төнне бала начар йоклый. Хәтта төнне торып бии, балерина булып. Шу кадәр тәэсирләне. Ул бик эмоциональ иде Альбина кичкенә вакытта. Хәзер психологтан сорадым, мен әйтәм, нишләргә мин хәзер мен әйтәм, аны балетка алып бармаска, что ли, театрга алып бармаска, ул шул хәтле менә үзенә якын ала, менә бу спектакльләрне, музыканы. Сез аңа рәсем ясатыгыз ди. Без кайтабыз спектакльдан, мин аңар бирәм карандашлар, кагаз, и ул ясый. И менә безнең әлегә хәтле шундый зур папка бар. Бөтен балетный спектакльләрнең Альбинаның рәсемләре. Бөтен эмоцияларын шунда чыгара. Да. Шуңа күрә аннан соң ул бик күп, менә мин Мәскәүгә барам, аны үзем белән алып барам. Нинди шәһәрләргә барам, аны үзем белән алып барам. Защита диссертация кандидатская булды минем Мәскәүдә. Ул минем белән бер атна Мәскәүдә яшәде. Без аның белән бардык Переделкинга, Чайковский музеена, Красная площадь, Арбат. Аннан соң без яшәдек шул хәтле бер Мәскәү профессорының фатирында, прямо Кремль янында, Ленинский библиотека янында. И кич белән Арбатта йөри идек. Ул профессор янына Сергей Михайлович Пинаев аның исеме, киләләр иде бик күп шәхесләр, Мәскәү галимләре, Мәскәү артистлары, и аларга бик иши иде Альбинаның исеме. Алар гелә әйтәләр иде: "Девочка, ты знаешь, у тебя имя принцессы, Альбина". И кич белән алар шигырьләр сөйлиләр иде, инде ария оперларын җырлыйлар иде. И ул кичкенәдән менә Альбинага Мәскәү, ул менә Сергей Михайлович Пинаевларның мөхите. Бу арияны принцесса Альбинага багышлыйбыз дип җырлыйлар иде. Шуңа күрә менә мин аптырыйм, минем вакытым калган Альбинага. Альбина хәзер әйтә, минем вакытым җитми. Әни, ничек тапкансың син вакыт безгә ди. Резеда ханым, минем шундый фикер туды, сез менә булган аларга, балаларга багышлый алган вакытыгызны да мөмкин кадәр сыйфатлы итеп үткәргәнсез. Шул. Шулай булгандыр. Мин үзем дә хәзер аптырыйм. Ничек мин, бәлки ул бит минем эшем белән бәйләнгән булды. Диссертация эше белән барам, Альбинаны үзем белән барам. Музейный практикага барам, аны фестивальгә барам, аны үзем белән барам. Шуңа күрә вакыт табылгандыр дип уйлыйм. Икесен бергә куша белгәнсез, һәм ул бик уңышлы килеп чыккан. Менә әйттегез бит, Альбина ул менә монда бас дигәнне тыңлый торган түгел, аның үз халкы. Ул ничек әйтсә, шулай эшләгән, шундый бала булган. Сез укытучы. Сез аны кысаларга куярга тырышмый идегезме? Кызым ала ярамый, менә булай булырга тиеш, бу дөрес түгел дип. Юк. Менә Альбинаны кечкенә вакытта бер кеше ачуланган булмады. Мин инде әйтмим, кайдыр угылга куярга или сугу дип, юк. Безнең гаиләдә система наказаний булмады. Альбинага гел карыйлар иде, шәхескә караган кебек. И мин гел бирә идем аңа үзенә.
үзенең карамагына. Мине әни дә шулай үстерде. Менә бөтен әниләр алай түгел бит, әниләр куркалар. Кыз бала, каядыр җибәрергә үзең генә, абау, ялгышыр, алдаларлар, тегеләй болай юк, мине әни җибәрә иде. Төрле шәһәрләргә мин студент вакытта бик күп җирләрдә булдым. Походка, бит походта анда егетләр дә бар, анда бит палаткаларда кунарга кирәк. Әни җибәрә иде. Кызым үз башың булырга тиеш дип. Менә ихтирам белән карау кирәк балага. Мин Альбинага нәкъ шулай ничек әни миңа карады, мин дә шулай аңар карадым. Һәм ышаныч белән. Ышаныч белән. Телисеңме? Бар. Ләкин моның өчен безнең фәлсәфәгә кирип китеп барабыз сораулардан читләшеп, моның өчен син үзеңнең балага биргән тәрбияңә дә ышанырга тиеш. Чөнки син аңларга тиеш, мин моңа дөрес итеп салдым, һәм бу бала үзен шулай дөрес тотарга тиеш, мин аңа ышанам дияргә тиеш. Шулай. И безнең мөнәсәбәтләр Альбина белән, ана белән бала гына түгел, без дуслар. Аның даже якын иптәш кызлары булмады. Ул әйтте, миңа иптәш кызым кирәк, минем иптәш кызым әни. Бөтен эштәге бөтен нинди уйлары бар, ул миңа сөйли иде, курыкмыйча. Менә мин беләм, бик күп балалар әниләренә сөйли алмыйлар. Менә мин хәзер студентлар белән эшлим. Студент кызлары белән шул хәтле зур ара, ерак ара әни белән кыз арасында. Кичкенәдән кирәк ул, менә сөйләшергә кирәк, күп сөйләшергә кирәк, тыңларга кирәк, ишетергә кирәк. Безнең бит әниләр арып кайталар. Бала нәрсәдер сөйли башлый. Уф, башымны катырма әле, бар, телевизор кара, менә сиңа телефон. Ул бер мәртәбә сөйләргә тырыша, икенче мәртәбә сөйләшергә тырыша, аннан соң инде ул сөйләми. Бер кайчан да сөйләмәячәк. Вакыт табырга кирәк сөйләргә. Нинди жүләр сүз сөйләгән шикелле булса да, шул жүләр сүзне тыңла. Ул бит аңар бик, ничек әйтәләр инде, бик мөһим ул. Бик мөһим. Сез моны бик вакытында аңлагансыз. Минем әни шундай иде. Без гел сөйләшә идек әни белән. Минем дә иң якын иптәш кызым әни иде. Ул вакыт тапты, мин дә вакыт таптым. Альбинаның сәләтләренә килгәндә, кичкенәдән нәрсәгә сәләтле иде? Сәләтләреннән килгәндә, ул бик эмоциональ ачык иде. Ул шундый менә кеше ярата иде кичкенәдән. Ул әти сыйфатыдыр инде, әтидән килгән. Автобусга керә иде, менә автобус бит инде ул зур. Автобуста бит инде исәнләшергә була. Күргән кешең белән, белгән кеше белән. Ул исәнмесез, бөтен автобус белән исәнләшә иде. Табигать бик яратты. Без бит үзебез белән тордык. Безнең яныбызда урман иде, күл иде. Әти белән шунда алып бара иде күлгә, урманга, табигать кочагында үсте ул. Яратты. Яратты рәсем ясарга, яратты театр, яратты балет. Аның әле дә үпкәсе миңа, ничек син мине балет мәктәбенә бирмәдең ди. Без аны ничек бирик? Ул вакытта Төньяк бистәсендә яшибез. Бердән-бер 9-нчы автобус. Ул автобусга керсәң чыгып булмый, чыксаң кирип булмый. Теге Бастилияны алган шикелле ала иде ул автобусны. Машина ул вакытта юк, бик авыр тормышлар. Балет мәктәбе бит ул аны күпме алып барырга кирәк, күпме алып кайтырга кирәк. Шуңа күрә хәзер Сарыда бик ярата балет. Балетка йөри балалар бакчасында. Үзе әле пока кызын балет мәктәбенә бирергә ашыктмый. Менә инде искә алдык, баланы тәрбияләүдә мөхит бик зур роль уйный. Һәм менә шушыны да уйлап тор инде, сез Альбинаны татар гимназиясына укырга бирәсез. Гимназия сез теләгән әйберләрне бирә алдымы Альбинага, татар гимназиясы? Без башта ирем белән шаккаттык. Бөтен фәннәр татар телендә. Без бит икебез дә рус мәктәбен битергән шәһәр балалар. Без аңар булыша алмыйбыз. Кайсы заданияларны булышыр өчен тәрҗемә итәргә кирәк. Ул шул хәтле бит инде әдәби тел. Без татарча сөйләшә идек. Әмма ләкин ул белемләр әз иде аңар булышыр өчен. Шуңа күрә без инде аңар булыша алмадык. Ул үзе укыды.
Но мин бик шатмын Альбинаны татар гимназиясына биргән өчен. Нигә? Беренчедән, аның шул хәтле матур татар әдәби теле. Без бит рус мәктәбе битергән балалар. Мин аны бик теләсәм дә, мин үзем алай сөйли алмыйм. Ул бит бөтен татар әдәбиятын укып чыккан, аларның шул хәтле кишле укытучылар анда Мәрҗани гимназиясында, аннан соң Кәмәрия Зинуровна, ул искиткеч педагог, ул искиткеч шәхес. Аның гимназиясы әле заманалар үтер, ул тарихка кереп калыр. Ул ежик кашы безнең милли тәрбиянең, менә бу милли мәдәниятнең, менә бу 90нчы елларның ренессансны дип атарга була. Ул беләсезме, шул хәтле шундый система тезеде. Кәмәрия Зинуровна гел аны шундый пример белән әйтә, менә тозлы кыяр. Кыярны без төшерәбез рассолга. Телиме, ул теләмиме? Ул бәрбер шул тызлана, шул укроп тәмен, чеснок тәмен, бәрбер сарымсак тәмен ул үзенә әле теләмәсә дә. Шулай ук балаларны ул менә шул татар гимназия мәхәтенә сала рассолына. И бала телиме, теләмиме, ул бәрбер әдәби татар телендә сөйләшә. Кәмәрия Зинуровна бирде бик әйбәт инглиз телен, аларның инглиз телләре бик күп иде, гарәп телен. И аларның расписаниеларында бию бар иде. Уйлап карагыз әле, 11 ел бала бию өйрәнә. Башлангыч класслар, чыгарылыш кичәсе. Хәзер без карыйбыз, безнең балалар шундый матур бия алмыйлар име бит. Кулларын куя алмыйлар, аякларын куя алмыйлар, ничектер. Кәмәрия Зинуровнаның укучылары вальс бийләр. Искиткеч, барысының да аркалары туп-туры, аяклары шул хәтле музыканы сизә. Аннан соң вальстан соң татар биюе. Бу бит шәһәр балалары, шәһәр кызлары, шәһәр малайлары менә дигән итеп, оста итеп татар биюен бийләр. Кәмәрия Зинуровна Альбинага бирде шундый сыйфатлар без гаиләдә бирә алмый торган. Без бит бәрбер рус мәктәбе битергән балалар идек. Менә бу татар телен, татар әдәбиятен, татар мәдәниятен, дин яклары. Ну, безнең гаилә шундый заман гаиләсе инде, без кайсы вакытта кылбаса да ала идек инде, дуңгыз катнашкан. Альбина гимназияда укый башлагач, безнең идә д хәрефе дә. Ул гел әйтә иде, әни, әти, сез Кәмәрия Зинуровнаның дуңгыз турында сөйләгәнен ишетсәгез, гомерегезгә һавызга алмыйсыз. Ул ризыкларны дип. Бик әйбәт класслар, яшьләр менә әле дә алар аралашалар. И менә бу татар гимназиясе бик күп шәхесләр бирде безнең мәдәниятебез өчен, милли мәдәниятебез өчен. Димәк, анда укуы сез уйлаганнан да күбрәк файдасы булган иде Альбинаның. Минем кызым да Альбинада татар мәктәбен бетерде, улым да татар мәктәбен бетерде. И менә бүген яшьләр хайран шундый фикер очрый, нәрсәгә ул татар теле диләр. Нәрсәгә баланың вакытын әрәм итәргә? Бер мәктәптән соң югары уку рус телендә. Нәрсәгә кирәк ул татар теле? Менә мин үзем рус теленә, рус әдәбиятына бөтен тормышымны багышлаган кеше, минем 2 балам да татар гимназиясын бетерделәр. Мин бик шат. Мин бик рәхмәтле әниемә шул вакытта кишләп ул безне татар гимназияга биргән өчен. Чөнки һәрбер тел бу байлык. Ничек күп тел беләсез сез бирәсез балаларга, шул хәтле сезнең балаларыгыз бәхетлерәк, уңышлырак булачак. Рус телен алганда, рус теле бит ул славян телләре. Психолингвистика буенча ул һәрбер тел баш миенең бер участогын үстертә, эшләтә, менә тренажер шикелле. Менә без җөрибез тренажерный залга. Менә шулай да тел ул тренажер. Татар теле ул терек телләре башка участокны име. Инглиз теле герман телләре. Тагын бер телне Кытай икән, ул вообще икенче төрле вселенная име бит. И шуңа күрә күпме телләр шул хәтле баланың баш мие
зурырак, авыррак була. Ул бит инде фәнни яктан исбатланган. Иә, менә без шуңа күрә әйтәбез, билингвлар, полилингвлар. Мин үземнең дә әйтәсем килә, татар телен өйрәнгән бала ул башка телләрне дә тизрәк өйрәнәчәк. Төрек телләрен дә, менә хәр Турция дибез, алар белән бик күп безнең договорлар, ул бит балага киләчәгенә кирәк булуы бар. Акчасыз, бушлай тренажер. Сез шуны аңламыйсыз. Жүгереп барып алырга кирәк, балага татар телен бирергә кирәк. Аннан соң бит ул үскәч сездән сорый, ничек сез мине ана теленнән мәрхүм иттегез? Нигә? Бар шундый кешеләр. Менә фәнни яктан да мин беләм бер Протасов дигән профессорның ул Финляндиядә. Ул үзе татар чыгышыннан әти-әнисе аңар татар телен бирмәгәннәр. Ул шул хәтле аларга үпкәле. Нигә гырт бирмәделәр алар миңа? Менә мин хәзер гырт улайгач төрек телләрен гырт өйрәнәм. Минем гырт каным сорый аны, тарта бер-бер. Шуңа күрә татар телен бирергә кирәк. Альбина миңа депутат булгач 1-2 елдан әнием сиңа бик зур рәхмәт татар теле өчен диде. Татар теле ул бит ачкыч, йөрәккә ачкыч. Ниндидер сораулары аның эше алга бармый. И ул вакытта министерствога бу килгәндә инде татарча сөйләшә башлаган. Әйтәм бит аның татар теле шул хәтле матур, саф. Фамилиясын әйтмим, ул кеше шак атып калган. Иң беренче сорау: син кайсы авылдан? Мин шәһәр кызы дигән. Кемдә укыдың? Каян синең шундый тел дигән. Кәмәрия Зинуровна гимназиясында дигәч, битте кагазына имзасын куйган. Татар теле ачкыч. Да, татар теле ачкыч. Менә мөхит димәктән сез Альбинаны һәр яктан да үстерергә тырышкансыз. Курайда да уйнаган, конференция булып төрле чаралар, бәйгеләр дә алып барган бит инде ул. Сәләттә дә Альбина, Сөембикә варисларында да Альбина, Алтын каләмдә дә. Димәк, сез баланың буш вакыты калмасын дигән принциплар тәрбияләдегезме? Юк, минем андый принцип булмады. Буш вакыты калмасын дип ул малайларга. Менә егетләрнең буш вакыты каларга тиеш түгел. Кызларның буш вакыты калса, ул начар түгел. Ул аны үз теләгән эшенә дә ул вакытны багышлый. Минем принципым икенче төрле иде. Төрле өлкәләргә үзен сынап карарга, беләсезме? Ул бик дөрес. Кайсы вакытта без бит белмибез нәрсә өчен без яратылган. Менә хәзерге заманда балалар өчен әти-әни хәл итә. Нинди мәктәпкә барарга, нәрсә сайларга, нинди спорт белән тикшеләнергә, барысын да әти-әни. Нинди вузга барарга, хәтта кемгә өйләнергә, кемгә кияүгә чыгарга. Ул бик начар, алай ярамый. Бала үзе сайлап алырга тиеш. Сайлап алыр өчен аңар бит сайлау мөмкинлеге булырга тиеш. Шуңа күрә ул Альбина кичкенәдән менә 12 яшендә ул телевидениедә эшли башлады. Без телевизорны куйган идек, анда күрдек мәгълүмат шундый, татар телен саф белгән балаларны чакырабыз дип кастинг оештырдылар. Шул кастингны үтте, анда бик күп бала иде. Йөздән алар ике баланы гына сайлап алдылар. Башта мәдәният дөньясы, аннан соң яшьләр тукталышы. Тамчы яшьләр тукталышы, мәдәният дөньясы. Аннан соң Альбина иң беренче кар кызы булды. Президент чыршысында кар кызы булды иң беренче. Минтимир Шарипович белән танышты, алар белән дуслашты. Аннан соң интервью бик күп алды ул яшьләр тукталышында. Безнең политикларның, язучыларның, шагыйрьләрнең алар белән аралашу зур мәктәп булды. Гомумән телевидениедә эшләү Альбина өчен зур мәктәп булгандыр. Ул бит зур хезмәт телевидение. Менә мин хәзер аңлыйм, 1-2 минутлык сюжет өчен шул хәтле күп вакыт кирәк. Альбина аны сөйли иде инде, алар районнарга чыгалар иде. Рамиля ханым Сахабуддинова белән интервьюлар алалар иде. Наиля ханым Сабитова бик күп бирде Альбина өчен.
Ул вообще Альбина бәхетле. Аның юлында гел шундый шәхесләр очрашып торды. Ул шәхесләрдән бик күп алды үзе өчен. Үзенең менә эше өчен. Аннан соң хезмәт бит инде, арып кайта иде мискин. Мәктәптә дә укырга кирәк, дәрес тә хәзерләргә кирәк. Аннан соң монтаж, менә ул монтаж, әни минем суббота ял монтажга китә иде, шул Шамил Усмановдан кайтып керми иде, кич кенә кайта иде. Хезмәт ул балалар өчен бик әйбәт. Кичкенәдән эшләтергә кирәк. Менә ул 12 яшеннән безнең укыды да, эшләде дә. Ялкын журналының элеккеге баш мөхәррире Эльмира апа Закирова искә алып сөйли. Журналның юбилеена әзерләнәбез. Альбина алып баручы. Режиссер гел өйрәтә, таләпләр куя, төзәтә, үзен кырыстыта. Альбина бер тапкыр да каршы дәшмәде. Ярый төзәтәм, ярый үзгәртәм, ярый өйрәнәм дип кенә торды. Бер дигән итеп алып барды. Бу Альбинаның холкы турында да сөйли иде инде. Кыю, сабыр, тәрбияле. Ә сез үзегез Альбинаның көчле яклары дип кайсыларын саныйсыз? Сабыр. Сабырлык. Әйтәләр бит, сабырлык ул бу дөньяда алтыннан кыйган кыйма. Ул бик сабыр. Ул сыйфатны сабырлык булса хатын-кызда, димәк, башка сыйфатлар да була. Кеше ярату, мәрхәмәтлек, тырышлык. Менә мин гел хатын-кызда күрергә телим сабырлык сыйфатын. Альбинада ул бик күп. Альбина Татарстанда полилингваль балалар бакчасына нигез салучы. Ул вакытта аның кулында инде бәләкәй баласы була, беренче баласы. Менә андый вакытта Альбина яңа проектларга тотынганда сез "Шу кызым" дип әйтә торган әниме, әллә "Кызым синнән була" дип әйтә торган әниме? Мин һаман "Кызым синнән була" дигән әни. Ул вакытта бик авыр вакытлар иде инде, балалары кичкенә. Килде шундый аларның фикер. Менә мин сезгә бит әле сөйләдем, менә бу балаларның баш миләре ошаган компьютерный диска. И кичкенәдән ничек күбрәк тел бирәсең, компьютерный диск шуны язып ала. Ул бүген үк кытайча, бүген үк инглизчә сөйләшү дигән сүз түгел. Ул язып ала баланың кылага, аннары соң кайчан инде ул зур булып ул телне өйрәнә башлый. Ул телне башкаларга караганда тизрәк өйрәнәчәк, аның акценты булмаячак. Менә без бит бала чактагы җырларны хәтерлибез, шигырьләрне хәтерлибез, дугаларны, менә бу читалканы, әни, бени, реги, факи, онталмыйбыз без аларны. Хәтта исләрне, менә исләрен имә, бәлеш исләрен, әнинең пешергән ризык исләрен. Менә балада яшь вакытта сиңгән менә ул исләр, сүзләр, телләр, ул мәңгелек. Менә шушы теория ул Америка галимләренең теориялары. Безнең Рәсәйдә бутерброд теориясе. Башта ана теле җыгабыз, аннары соң рус теле җыгабыз, аннары соң чит телләр җыгабыз. Бутерброд. Америка галимләре әйтәләр, юк, дөрес түгел. Кирәк кичкенәдән күп тел, тренажер. Альбина булачак ире белән Америкада булып кайттылар. Альбинаның ире Бостон Америка университетын бетерде. Ялар шунда бу галимләрнең лекцияларын тыңлап, дулкынланып, хыялланып кайттылар. Безгә дә менә шундый системаны да, башта алар үз балаларына ул системаны сынап карадылар. Аяз туды, аязга 6 ай. Булар таптылар педагог, носитель языка. Альбина сөйләшә татарча, Динар сөйләшә русча. Атнага 2 мәртәбә килә инглиз укытучысы. Ул үзе аңар инглиз теле ана теле. Безнең өйрәнгән рус татар түгел. 3 мәртәбә килә Кытай. Балага, менә 6 айлык бала ползункидан ята рус, татар, инглиз, Кытай. Ул бит әле яшәде алмый 6 айлык бала.
Мин инде шул хәтле каршы килдем, әйтәм, юк, сезнең системагыз дөрес түгел, бутерброд системасы кирәк. Әни безгә бир мөмкинлек. Без менә шул теорияны сынап карыйбыз килә. Аннан соң алар үзләренең кичкенә бер балалар бакчасын ачтылар. Шушы буларга килгән укытучыларны шунда чакырдылар. Безнең туганнар, белгәннәр, дуслар балаларын бирә башладылар. Аннан соң икенче балалар бакчасы, өченче, дүртенче. Аннан соң Аяз 1-нче класска бар вакыт җитте. Без эзлибез полилингваль мәктәпләр. Ул бит инде безнең бөтен телләрне белә. Ә безнең Казанда юк андый мәктәпләр. Бардык Медшинга, әйтәбез, кая безнең мәктәп? Үзегезнең мәктәбегезне ачыгыз диләр. Шунда ачтык. Полилингваль мәктәп менә бу. Кембридж мәктәбен. Хәзер инде киләләр, хәзер Аяз мәктәпне бетерә, инде шундый университет кирәк булачак сезгә диләр. Бәлки университет ачырсыз дип. Шуңа күрә мин башта менә каршы килгән идем. Инде теория буенча миңа бутерброд теориясе күбрәк ошый иде. Ләкин алар дөрес. Менә аларның мәктәпләрендә укыган полилингв балалар алар совсем икенче төрле. Икенче төрле. Алар беләсезме, алар барысы да бик әйбәт математикадан. Тренажер дидем бит. Мин башта уйладым, алар филолог булырлар, гуманитарийлар булырлар дип. Юк, аларның иң яраткан фәннәре математика, биология, аларның бик күп, бәлки врачлар булырлар, биологлар, фәнни эшләре булырлар, и математика, информатика. Шуңа күрә тагын әйтәм, күбрәк телләр бирергә кирәк балаларга. Шуңа күрә менә бу тию, аннан соң инде безнең Минтимер Шарипович мәктәпләр ачып җибәрде, но иң беренче булды Баласити. Ул вакытта әле безнең Республика Татарстанда түгел, хәтта Россия Федерациясында андый мәктәпләр юк иде. Иң беренче Альбина Насирова ачып җибәрде. Искиткеч. Резда ханым, Альбина белән иң нык горурланган чагыгыз кайчан булды? Иң нык. Мин бит бер бала үстем. Минем бит апаем да юк, абыем да булмады. Әнигә балалар, табиблар икенче бала табырга кушмадылар, аның йөрәк авыруы бар иде. Шуңа күрә әни мәрхүм гел миңа әйтә иде. Минем шундый авыз тутырып, балалар дип әйтәсем килде. Бала ул шундый кичкенә сүз, балалар ул менә авызны тутыра. Шулай бит. Шуңа күрә ул миңа икенче баланы таптырды. Без теләми идек, ирем белән бер бала җиткән иде безгә, безнең эшебез бар, карьера. Әни әйтте, таптыр диде. Ә минем кызым өченче бала тапты. Ул минем өчен сыкланырлык, горурлык инде. Аннан соң сыкланам Альбинаны телевизордан күргәндә инде. Зур шәхесләр белән, илнең республиканың җитәкчеләре белән, зур җитәкчеләр белән күрү. Менә Госсовет вакытында чыгыш ясый, горурланам. Аннан соң мин горурланам. Чыгышларында. Дулкынланам, наверное, әни гел дулкынлана инде. Аннан соң мин бик горурланам аның мәрхәмәтле булуы белән. Ул шул хәтле ярдәм итә. Ул шул хәтле скромный кеше, тыйнак. Бер кайчан да әйтми. Хәтта журналистларга язарга кушмый. Аның шул хәтле күп булды ярдәмләре менә бу СВО солдатларына, аннан соң авыру балаларга. Кем аңар мәрәҗәгать итә, ул бер кешегә дә юк дип әйтми. Шул хәтле күп кишен бирә, менә шул хәтле матди яктан булыша кешеләргә. Менә ул Сыйфатлар. Иң беренченең сыйфаты, мин ана буларак аннан горурланам. Кеше бит үзгәрә, аннан соң искә менә башлагач ул шундый салкыная аның йөрәкләре. Альбина юк. Мин аны күп мәртәбә җылаганын күргәнем бар, ул шул хәтле кеше җәлләп җылый, и бер кайчан да юк дип әйтә алмый. Шул хәтле булыша. Бик күп кешегә, менә мин белгәннәре генә әле әйтәм бит әле, ул тыйнак, ул сөйләми, кирәкми аның турында сөйләргә кирәкми ди. Язарга да кирәкми ди. Аллага шөкер. Бәлки Ходай шуңа күрә аңар бирәдер дә ул кешеләргә биргән өчен. Шулайдыр. Ул да бит инде сынау. Дәрәҗәдә сынау. Сынау. Һәм аны Альбина кебек итеп үтергә
киләчәктә дә хәзерге кебек ничек үтсә ул сынауны, киләчәктә дә шулай үтәргә язсын инде. Аминь. Шулай булсын. Резда ханым, менә инде хәзер оныкларга кереп китеп барабыз. Альбина хәзер үзе дә әни, 3 бала әнисе. Аны нинди әни дип әйтә аласыз? Ул үзенең балаларына яхшы әни булырга вакыт табамы? Аллаға шөкер, ие. 3 бала әнисе булды, кызым. Эше бик күп. Үзенең 3 баласы, аннары соң меңнән артык мәктәп балалары, балалар бакчасы балалары бик күп. Ул вакыт табырга тырыша. Аннары соң беләсезме, 3 бала булгач, һәрбер бала үзенә игътибар китә. Шуңа күрә аларның шундый методикалары бар, бик кызык. Бер көн бер баланыкы. Аңлыйсызмы? Например, бүген җомга, бүген мин Аяз белән. Аннары соң Азим белән. Аннары соң Бибисара белән. Алар баралар я каядыр кафега, я паркка баралар. Бер бала белән генә. Бер бала белән генә. Я кинога баралар, театрга. Балага кирәк үзенең әнисе. Менә ул бүген Беркем белән эшкә бүленми, 4 эшкә бүленми, ул минеке генә. Аннары соң аларның гаиләләрендә тоже шундый методика. Дүшәмбе көн алар сөйләшәләр татарча гына. Аннары соң икенче көн инглизчә, өченче көн кытайча. Шулай итеп менә тренажер ясыйлар инде гаиләдә. Мәктәптә дә инде тренажерлары күп. Гаиләдә булырга тиеш. Әтиләре бик булыша, Аллага шөкер, әтиләре авторитет, беспрекословный. Бик булыша Альбинага аның эшендә дә, Динар. 2019 елда Альбина Мөнировна Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты итеп сайлана. Бу вакытта инде ул Бибисараны көтә. Менә шундый чорда бу җаваплылыкка алынырга курыкмадымы? Ничек тәвәккәлләде? Курыкты. Шуны әйтергә кирәк, инде шундый аны бер кеше дә белми, без генә беләбез. Альбинага шундый менә предложение ясагач, депутат булырга, ул вакытта әле ул белми иде 3нче баласын көткәнен. Ул ризалык бирде. Аннары соң белде, тагын 3нче мәртәбә әни буласын. Ул шул хәтле борчылды. Абау, әни, мин бит дөресен әйтмәдем. Ул шул хәтле читенсезләнде, барды. Шул кешеләргә, шул безнең җитәкчеләребезгә әйтте, гафу итегез, менә мин сезне бит алдасым килмәде, ул вакытта мин белми идем. Менә минем хәзер 3нче балам була, шуңа күрә зинһар мине списоктан төшереп калдырыгыз. Шул аның сүзенә әйттеләр, без шул хәтле шатбыз. Бу 3нче бала туыгыз, ул минус түгел, ул зур плюс. Шулай итеп Альбина депутат булды. Әле рекламный шундый плакатларда Альбина инде кырсаклы, но ул күренми кызыл пиджактан, но ул вакытта инде плакатларда 3 кеше түгел, 4 кеше Бибисарада төшкән. Ул күренми генә. Шулай итеп депутат юлына басты. Резда ханым, сез үзегез нинди дәү әни? Үз балаларыгызны үстерү белән чагыштырганда, хәзер замана балаларын үстерешү, алар икесе ике төрле әйберме? Сезгә дә яраклашырга туры киләме? Бу шундый кызык сорау. Мин дәү әни, мин чагыштырам, ничек менә минем балалар үсте, ничек аныклар. Алар чыннан да әзрәк икенче төрлерәк. Менә Альбинага укыган әкиятләр Бибисарага ошамый. Искиткеч. Алар безнең шул хәтле замана балалары гиперактивный. Алар бер җирдә озак утыра алмыйлар. Аларга әкият сөйлисең икән, ул шундый динамичный әкият булырга тиеш. Аннары соң син аны просто былай гына укымыйсың, обязательно рәсемләр күрсәтәсең, мимика, жесты белән шулай итеп. Алар потому что замана балалары визуаллар, аларга күрергә кирәк, ишетергә генә әз, күрергә кирәк. Алар бик таләпчән бүгенге балалар. Но мин шулай ук ничек
үз балаларымны үстердем, шулай ук аларны театрга алып барам. Аннан соң шундый кызык, алар гел әйтәләр, Дәвани нәрсә бүләк итә туган көнгә? Ну, конечно, профессор Дәвани нәрсә бүләк итсен инде? Китап и театрга билет. Башка бүләкләре юк. Шәп. Театр и китап, театр. Алар китеп алалар бүләкләрне. Но бөтен балаларга нинди гасырда тумасалар да алар кирәк мәхәббәт. Иң мөһиме шул. Мәхәббәт кирәк. Менә хәзер аралашабыз Бала Ситиның ата-аналары белән. Алар шундый эмансипе әниләр инде. Алар барысы да сәүдәгәрләр, эшмәкәрләр, бизнес-вуменнар. Альбина мине чакыра, мин алар алдында чыгыш ясыйм әдәбият буенча, тәрбия буенча. Аларның вакытлары бик әз балаларга. Алар энциклопедиялар сатып алалар, төрлек түгәрәкләргә җиртәләр. Мин аларга гел сорыйм алардан, сез баланы күпме мәртәбә кочагыгызга аласыз? Иң гади бер көнне. Алар үзләрен саныйлар бик әйбәт әни. Алар әйтәләр, кочаклап йоклатам, үз кочагыма алам. Ну, әйтәм, күпме? Ну, санап карагыз. Ну, примерно 5, 7, 8. 5, 7, 8 мәртәбә баланы кочакка ала. Менә психологларның эшләрен укысагыз, Америка психологларының, нормаль кеше тәрбияләнер өчен бәлки ул җитәдер. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сез тәрбияләсегез килсә шәхес кенә әзәле бәхетле кеше тәрбияләсегез килсә, 60 мәртәбә көнгә. Менә шул вакытла сез әйбәт әни буласыз. Мин аны, ул китапларны укыдым әле Булат үскәндә, менә Булат кичкенә вакытта. Мин үземне саныйдым шул хәтле әйбәт әни. Мин кочаклыйм, үбәм. Ну, 60 мәртәбә түгел. Кирәк 60 мәртәбә. Минимум. Менә шул вакытта сез тәрбияли аласыз бәхетле кеше. Без бит кешеләр бик күп, но бәхетлеләр бит күп түгел. Менә бәхетле кешеләр, аларның әниләре тапкан менә шушы мәхәббәт кочакларын аларга вакыт тапкан шуның өчен. Шундый матур бу. Ну, бик авыр аны. Бик авыр. Ничек менә эшли торган әни 60 мәртәбә, ул бит күпме вакыт кирәк. Бала белән көне буе уздырырга кирәк дигән сүз бит. Но теләсәң табырга була. Балаң шәхес буласы, күрәсегез килсә шәхес буларак. Әле шәхесе дә ярарына бәхете кирәк бит әле аның. Бәхетле бала. Резда ханым, сөйләшкәннәргә бер нәтиҗә чыгарып, шундый сорауга җавап биреп карыйк әле. Баланы тәрбияләүдә уңыш формуласы нәрсәдән торырга тиеш сезнеңчә? Иң беренчедән ул тамырлар. Тамырлар ул гаилә. Дәвани, дәвәти, апа, абый, туганнар. Менә ул беренче. Икенчесе ул мәхәббәт. Ярату, бала белергә тиеш аны яраталар. Нинди генә булмасын. Менә бар шундый әтиәниләр, алар чагыштыралар балаларны. Беренче баласы әйбәт укыды, икенче баласы алай ук әйбәт укымый. Ничәп син менә абыең шикелле түгел, менә абыең шул хәтле. Бер кайчан да балаларны чагыштырырга ярамый. Аларны яратырга кирәк, менә ничек алар дөньяга туганнар, ничек Аллаһ Тәгалә аларны яраткан, менә шулай яратырга кирәк. Бу икенчесе. Аны хәтта беренчегә дә куярга була. Менә мәхәббәт, тамырлар. Аннан соң өченчесе балаларны төрле өлкәләрдә Төрле шөгыльләр әйтәсез. Төрле шөгыльләргә менә ничектер сынап карарга кирәк. Ул телевидениедә буламы, бию, җырлау, фигурное катание, спорт. Алар үзләрен табырга тиешләр. Ата-ана түгел, алар үзләрен
табырга тиешләр. Менә ул бик мөһим. Аннары хезмәт. Балаларны кичкенәдән хезмәткә өйрәтергә кирәк. Авырлыклар булырга тиеш. Менә кайсы вакытта карыйсың, остановкада торасың, бала аппак курткадан, аппак чалбардан. Бала керә инде ул пычракка. Аңар кирәк шундый ул бит экстремаль ситуациялар. И әнисе шул хәтле кычкыра, буяма курткаңны, мен сиңа буясын, керсен пычракка, жыгылсын, кисен. Менә кайсы вакытта бала кисә, ой, хәзер бармагыңны кисә бит бу дип әни әтиләр бирмиләр. Кисен. Аннары соң белә ул ничек пычакны тотарга икән. Ярамый, пешсен. Менә ничек педагоглар, психологлар хәзер әйтәләр, парниковые условия. Без балаларны парникта үстерәбез. А парниктан чыккач, алар чын тормышны беләләр, ватылалар. Менә студентлар арасында да бүген беренче курслар студентлар арасында бик күп депрессивный настроениялар. Алар стрессны күтәрә алмыйлар. Кирәкми. Бөтен читенлекләрне, авырлыкларны, бөтен тормышның бөтен сыйфатларын, матур сыйфатларын гына түгел, ямьсез сыйфатларын да белергә тиеш. Аннары соң ул ныгый. Ул же тормыштан курыкмаячак. Менә шушы формулалар бергә алар нәтиҗәсен бирәләр. Резда ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Бу тапшыруны мин иң беренче чиратта һәр әнигә карарга тәкъдим итер идем. Әле менә балалары бәләкәй чакта, 2 яшьтән 4 яшькә кадәр булса бигрәк тә, менә инде аларга кичкенәдән үк шушы тәрбияне салырга, шушы методларны кулланып калырга. Икенчедән, укытучыларга да бик файдалы булыр дип уйлыйм. Һәм гомумән сезгә менә шушы галимә буларак та, дәвани буларак та һәм уңышка ирешкән баланың, Альбина Насырованың әнисе буларак та шушы киңәшләрегез белән уртаклашкан өчен бик зур рәхмәт. Сезгә киләчәктә дә кызыгыз белән горурланырга, оныкларыгыз белән горурланып яшәргә язсын. Амин, рәхмәт сезгә, Алсу ханым. Рәхмәт.